популяр хитін башқарашақ. Оңла йөрәгемне. Татар җыры сәхнәсендә Илназ Бах! Хатыларыңны алам, юксынудан янам, мин сине хаманда өзелеп яратам. Кайт инде, кайт жаным, газаплама юкка, яндырма, күйдірмә, түзәр хәл юк башка. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтінәм, ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънә дә юк җирдә яшәвемә. Күпме вакыт узды инде аерылганга, хәзер башка берәү тора яннарыңда. Мин сине аңлармын, хәтта кичерермен, тик нишләтергә соң янган йөрәгемне. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтінәм, ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънә дә юк җирдә яшәвемә. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтінәм, ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънә дә юк җирдә яшәвемә. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтінәм, ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә. Синсез мәгънә дә юк җирдә яшәвемә. Синсез мәгънә дә юк җирдә яшәвемә. Күз яшьләребезне сөртеп, алкышларга күмик үзен. Илназ Бах! Татар җырының тагын бер лауреатын тәбрикләү өчен сәхнәгә Герлен маркасы